Шулай итеп, бу безнең Бөек Британия рацион пакеты. Бу безнең 5000 калориялы Эстония 24 сәгатьлек хәрби рацион. 5779 калориялы алдыгыз. Мондый тапма 4000 калория. Без ашарга тиешме? Нәрсә ул? Димәк, бу флагжек. Бу чыннан да яхшы. Бераз карагына. Әйе. Табаско бүтән британнарның иң яраткан ризыгы. Хәер, алар бүтән тәмле ризыкны яратам дип әйтәләр. Шуңа күрә сез табаско аласыз, чәй эчмәсәгез дә ярый. Сез британ түгел. Миңа шулай ук сөт белән инглизчә яши. Һәм бик кәмей бер хәлвә. Бу бер-берсенә бөрелгән шикәрле бурчак. Сез бүтән пакетны ашый алмыйсыз. Тотлыгына тотып кына карагыз. Айырырга мөмкин. Әйе. Нәрсә дип уйлыйсың? Әгәр сез ач булсагыз, бу бик кирәк әйбер. Без алган һәр рационда 2 дигәндә 1 туна һәм 1 мәкәр бар. Һәм алар безнең өчен бик мөһим. Помидор соусында макрель. Бу миңа да ошый. Мин балыкны сынап карамыйм. Юк, мин балык ашамыйм. Чынлыкта бу бик яхшы. Эстония бу бәрәңге белән строган. Бу Эстониядә эшләнгән. Һәм аны ашап карасаң, гел өйдәге сыман. Сез моны җылытасызмы? Болай гына ашыйсызмы? Без аны җылытабыз, салкын килештә ашый алабыз. Мин моны салкын килештә ашый алам дип уйлыйм. Бу бик яхшы икедә бар. Монда минем яратканнарым. Стейк, яшелчәләр һәм бушанлыклар булырга тиеш. Күпчелек Британия кешеләре ашыйлар. Бәлки өйдәге сыман тәмле түгел, ләкин салкын булса да яхшы. Бәлки салкын ашу Эстония әйбәт. Бу әйбәт. Шоколад гел әйбәт дигән сүз. Бу һәрвакыт яхшы. Алайса, иң яхшысы нәрсә дип әйтергә? Минем әнием пешергән. Син моны видео булганга гына әйтәсең.